Шәһәбетдин Мәрҗәни исемендәге Тарих институтында Татарстанның Көнбатыш Кама аръягы Татарстан халыклары тарихында дигән темага түгәрәк өстәл үтте. Сүз Идел Булгарстаны тарихына Татарстан территориясендә гомер кичерүче халыкларның аерым алганда чуашларның мәдәниятенә һәм этногенезына юнәлтелде. Эшлекле сөйләшүне Ләлә Зәйнуллина тыңлап кайтты. Түгәрәк өстәлдә галимнәр Идел Булгарстаны тарихы, аның Татарстан Республикасы территориясендә гомер кичерүче халыкларның мәдәнияте хакында фикер алышты. Bu İdil Bulgaristan'da formlaşkan devlette demek Bulgarlar hem Tatarlar aların turdan turu devletliğinde mirasçıları bulup durarlar. Tarihçilerim, ular geografi materyallarımı, til materyallarımı, yazma şahanaklarımı, keramika hem başkalarımı bunlar bası da demek elgi tübekte yaşayan Bulgarlarının demek Tatarlarının alanın varisleri kendini kuşatıp duruşu evirler. Республикабызда нинди генә милләт вәкилләре юк. Мәсәлән, Россиядагы чуаш халкының 134 меңгә якыны Татарстанда яши икән. Идел Булгарстаны хәзер күбрәк Татарстан мирасы буларак карала. Ләкин бездә беренчедән башка халыклар да бар. Республикада шул сәттән шушы мираска дәвам итүче халыклар да бар. Мәсәлән, чуашлар. Алар үзләре шулай ук Идел Булгарстаны бәйлиләр. Безнең мәдәни ядкарларны саклый белергә кирәк. Борынгы дәверләрдән алып Татарстанда яшәүче халыклар якыннан аралаша. Аларны рухи, мәдәни, тарихи багланышлар берләштерә. Без менә бу төбәк тарихын комплекслы рәвештә өйрәнергә тиеш. Әлбәттә, бу тарихта һәрбер халыкның үз урыны бар, һәм алар инде әйткәнемчә инде гасырлар буен дәвамында янәшә яшәп бер-берсенә һичшиксез йогынты ясаганнар. Эшлекле сөйләшүдә шулай ук тарихчылар, галимнәр, археологлар мәдәни мирасны саклый белү мөһимлеген дә ассызыклады. Ләлә Зәйнуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.